Достар, сәлам. Был Илсурдың влогы һәм Кызганычка каршы влогтар хәзер елына бер тапкыр сыга башланы. Әмма ләкин бүген һезнең өчен үземнең Вашингтон калаһында, был Америка Кушма Штатларының баш калаһы, бында үткән халыкара конференция турында уйлап үтәргә теләйм. Бу конференциядә мин катнашам һәм үземнең проект белән чыгыш яһаным. Бында 6000-дән ашу катнашучы һәм уларның арасыннан 4000 үзләренең проектлары, үзләренең гыйльми эшләре белән чыгыш яһыйлар, презентациялар үткәрәләр. Һәм әйткәндәй, бүген 5 апрель көне мин дә үземнең сессияла, ул да булга Евразия калаларының үсеше, икътисади үсеше сессиясында үземнең проект белән чыгыш яһаным. Минең проект ул Башкортстан һәм Татарстан республикаларында урынлашкан калаларның икътисади үсеше һәм уларга инвестициялар җәлеп итү һәм башкалары. Шулай мин берничә моментта әйткем килә, нимәгә мәсәлән был конференциялар кирәк һәм нимәгә уларда катнашырга кирәк. Беренчедән, әлбәттә, ул проектты презентациялау, уны күрһәтү һәм башкаларына үзегезнең эшләгән диссертация яки булмаһа башка гыйльми эшегез белән таныштыру. Минеңчә, бу бик мөһим, чөнки кайбер сессияларда бик мөһим экспертлар бар һәм икенчедән, моннан килә икенчедән, ул экспертлар һезгә фидбек бирәләр, ягъни үзләренең комментарийларын, хорауларын һәм башкаларын биреп, бәлки һезгә кайбер моментларда ярдәм итүләре мөмкин. Өченчедән, нитеклем без үзебезнең проект уникаль дип уйласак та, ысынмаган анда ул тиклем уникаль түгел, чөнки һезнең белән бергә шул ук вакытта башка ердә, бәлки башка галим һезгә охшаш темага үзенең диссертациясын язалар, бәлки китап өстендә эшләр һәм башкалары. Шуңа күрә улар белән аралашу, улар белән бер арага килеп, уларның фикерен белү бик мөһим. Бүген мәсәлән, минең чыгышымдан һуң минең эргәмә Кембридж университетыннан инглиз егете килде. Ул да үзенең докторантураны әлегмәлдә эшләй һәм моны гаҗәп, ул Татарстан өстендә эшләй. Шуңа күрә без уның белән бик күп уртак идеялар, уртак фикерләргә килдек һәм ысынмаганда бергә уның белән эшләячәкбез. Дүртенчедән, һәм бу бик мөһим, без һәрберебез үзебезнең эшебез өстендә эшләгәндә, проект өстендә эшләгәндә, башка галимнәрнең, мәсәлән, шул тармакта зур экспертларның мәкаләләрен укыйбыз, китапларын укыйбыз һәм күбенсә улардан бик күп нәмәгә өйрәнәбез. Һәм бу конференциялар, мәсәлән, бүген яки башка конференцияларда был галимнар, зур галимнар бында чыгыш яһыйлар һәм һез улар белән аралашасагыз, уларның фикерләрен һорыйларыгыз һәм гомумән әйткәндә, улар һезгә үзләренең шул фидбекты биреп, һезнең проектты юньләндерә алалар. Ягъни артабан проект кая итәсәк һәм башкалары. Минеңчә, бу бик мөһим. Шулай итеп, бүгенге видеода мин кыска гына нимәгә гыйльми конференцияларда катнаша кирәклеген күрһәтергә тырыштым. Һәм әлбәттә, бөтәгезгә рәхмәт. Каналга язылыгыз, комментарийларда аста калдырыгыз һәм киләһе видеоларда күрешкәнгә тиклем. Һау булыгыз.